Каля галәйһиссалату вассалам: Ман сабба асхаби фәгаләйһи ләгънатуллаһи вәл мәләикәти вән наси әҗмәгыйн. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм әйтте: Кем минем сахабаларны тирги, бу кешегә Аллаһның, фәрештәләрнең һәм барлык кешеләрнең ләгънәте булачак. Пәйгамбәребезнең сахабалары кем ул? Кем ул сахаба? Аллаһ пәйгамбәребезнең сахабасы ул шул, кем пәйгамбәребезне очратты, иман китерде Аллаһка һәм пәйгамбәребезгә. Һәм шушы халәттә Аллаһ каршына китте. Ягъни шушы халәттә үлде, иман китергән халәтендә. Аңладыгызмы? Бу сахаба була. Аллаһ Аллаһ субханаху ва тааля кешеләрнең йөрәкләренә карады да һәм шушы йөрәкләр арасында иң яхшы йөрәкне сайлап алды. Үзенең илчесе итеп. Кем ул? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан соң Аллаһ башка кешеләрнең йөрәкләренә карагач, шушы кешеләр арасыннан сайлап алды тагын яхшы кешеләрне, сахабаларны. Пәйгамбәребезгә сахабаларны сайлап алды. Һәм Аллаһ әйтте: Радияллаһу анхум ва раду анху. Аллаһ алардан риза диде. Һәм Аллаһ һәм алар да Аллаһтан риза. Кемнәр алар? Пәйгамбәребезнең сахабалары. Пәйгамбәребезнең сахабалары. Һәм Аллаһ алардан риза булды. Ә син бүген аларны тиргисең. Аллаһ алардан риза булды, ә син бүген аларны тиргисең. Һәм бүген иң күп пәйгамбәр пәйгамбәребезнең сахабаларын сүгүче кемнәр алар? Рафидитлар. Иран җирлегендәге төркем рафидитлар. Алар пәйгамбәребезнең сахабаларын тиргиләр. Һәм шулай ук бар адашкан төркемнәр башка җирдә, башка җирләрдә дә пәйгамбәребезнең сахабаларын тиргәүче. Бүгенге көндә сахабаларын тиргәүче болар кемнәр? Болар әлбәттә инде исламның дошманнары, атеистлар. Ислам диненнән ерак, ерак, ерак булган кешеләр. Һәм бу кешеләрнең төп максаты сахабаларны тиргәү нәрсәдә? Нигә алар сахабаларны тиргиләр? Безгә Аллаһның, пәйгамбәребезнең динен кемнәр җиткерде? Кемнәр аркылы без алдык бу динне? А? Сахабалар аркылы. Сахабалар безгә җиткерде бу динне. Һәм алар шулай итеп сахабаларын тиргәп кешеләрне диннән ерагайталар. Кешеләрне диннән ерагайталар. Аңладыгызмы? Һәм шулай ук бу төркемгә кертеп була кемнәрне? Галимнәрне тиргәүче кешеләрне. Галимнәрне сүгүче, галимнәрне тиргәүче һәм гыйлем таратучы кешеләрне тиргәүче кешеләрне бу төркемгә кертеп була. Чөнки алар дагын галимнәрне тиргәп, гыйлем таратучыларны тиргәп, кешеләрне диннән, хак диннән ерагайталар. Мисал өчен китереп була безнең җирдәге җирлектәге кайбер муллаларны, кайбер бабайларны, муллаларны һәм төрле-төрле диндә булмаган яңалыклар кертүчеләргә. Һәм болар бүген берәр каян берәр яшь егет укып кайта икән, укып кайтып, дин, хак динне тарата башлый икән, алар нәрсә диләр? Бу адашкан ди, бу ваххабит ди. Безнең безнең җәмгыятьне таратучы ди. Безнең арага фетнә кертүче диләр. Кешеләрне ерагайталар моннан. Ни өчен? Чөнки бит ул хак дин җиткерә. Әгәр ул кешеләргә әйтсә, бу кеше хак дин сөйли, мин таратып йөрүче бидәгатләрне юкка чыгара. Мин сезгә 10 ел буе сөйләгән бу диндә булмаган әйберләрне юк дип әйтә дип әйтсә, кешеләр аны тыңлаячакмы? Юк, әлбәттә тыңламаячак. Һәм аның аның өчен иң дөресе нәрсә булып кала? Кешеләрне гыйлемнән ерагайту. Һәм ул кешеләрне гыйлемнән ерагайту өчен нәрсә дип әйтә? Бу кеше ваххабит ди. Бу кеше безгә әллә нинди булмаган Гарәбстаннан гарәп дине алып кайтты ди. Бездә булмаган, безнең гадәткә, безнең бабайлар эшләмәгән яңа дин кертте безгә ди. Кешеләрне шулай итеп гыйлемнән ерагайта, хак диннән ерагайта. Аңладыгызмы? Шуңа күрә Шуңа күрә иң беренче бигрәк тә сәхабәләр, сәхабәләрне тиргәү, тиргәүдән, сәхабәләрне тиргәүдән, алар турында нинди дә булса начар сүз әйтүдән ерак булырга кирәк. Чөнки без укыдык, кемнәр сәхабәләрне тирли, аларга Аллаһның, барлык фәрештәләрнең, барлык кешеләрнең ләгънәте булачак. Шулай ук галимнәрне тиргәүдән һәм гыйлем таратуларны, гыйлем таратучыларны тиргәүдән, сүгүдән, алар турында. Нинди дә булса начар сүз әйтердән, әйтүдән ерак булырга кирәк.